Хайырлы иртә, хөрмәтле телевизор караучылар, эфирда яңалыклар программасы студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Азнакайда эшнең кайнар чагы район игенчеләре гектарыннан уртача 35-40 центнер уңыш ала. Шелтер ага көмеш су Кукмара районының Ашбужи авылында гомер итүче Фәнис Хамәддинов үз көче белән авыл чишмәсен төзекләндергән. Блогерлар җыелдылар. Төркем Казанда 2-нче Бөтендөнья милли блогерлар форумы узды. Тотрыксыз һава торышына карамастан республикада уңыш җыю эшләре дәвам итә. Азнакай районында да урып җыю эшләренең кызган чагы. Басу кырларда 50 берәмлек техника эшли, уңыш гектарыннан 35-40 центнер чыга. Хәзер игенче иң җаваплы җитди чорны кичерә. Үстерелгән икмәкне тиз арада җыеп алырга кирәк. Районда 50 берәмлек техника урып җыю эшен башкара. 3000 гектардан артык мәйданда көзге культура суктырылган инде. 35-38 центнер. Уңыш чыга көзге будайдан бүгенге көндә агрофирмада. Басуына карап инде район буенча 50-дан артык комбайн бүгенге көндә эшли. Ипине ташуда алай үзеклек юк. Тәңгел рәвештә терлек азыгы әзерләү бара. Инде икенчегә күп еллык үләннәрне чаба башлаганнар. Әлбәттә, яңгырның күп явуы, дымлылык эшкә комачаулый. Игенчеләр иртәнге сәгатьтә чык кибүгә суктыру эшенә керешә. Без үзебезнең Азимой рож басуында арышыбызны алабыз. 13 комбайн бүгенге көндә уборкада бик авыр погодный условиялар ягына килгәндә. Без үзебезнең влажность булса да аны алабыз. Районның таллы бүләк хуҗалыгында да икмәк язмышы, уңыш муллыгы өчен ныклы хезмәт, көрәш бара. Игенченең бурычы игеннәрне югалтуларсыз вакытында җыеп алу. Инде безнең уңышларыбыз быелгы елда күп инде 460 гектарда көзге культураларны аласы бар. Яңадан инде 1300 гектарда инде язгы культуралар бар. Общий инде 1760 гектар. Азнакай районында урып җыю эшләре зур оешканлык белән башкарыла. Алия Галиуллина, Әлфия Ихсанова, Рамил Исламов, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы. Туган җирнең туфрагы да җанга якын диелер халыкта. Кукмара районы Ашбужи авылында гомер итүче Фәнис Хамәддинов та әлеге сүзләр белән тулысынча килешә. Быел аның көче белән бу авылда чишмә төзекләндереп ачылды. Хәзер биредә әниләр чишмәсе бар. Үзләренең тамырларын, үзләренең чыгышларын, илләре, ягъни авыллары өчен менә шуша иттереп җан фәрман кылып яшиләр. Күп кенә җирлекләрнең үзләренең мәрхәмәтле җанлы кешеләре була. Ашбужи авылында ул Фәнис Хамәддинов. Озак еллар дәвамында эшмәкәр булып эшли ул. Быел биредә аның көче белән әниләр чишмәсе ачылды. Менә безне тудырган да, үстергән дә, безне тормыш юлына да чыгарып җибәргән безнең әни. Шуңар күрә инде бу әниләр чишмәсе Флюра чишмәсе дип атала. Фәнис Хамәддинов әлеге урынны төзекләндерүгә узган ел керешкән. Авылдашлары да бу изге эштән читтә калмаганнар. Кулыннан килгәнчә һәрберсе дә үз өлешен кертеп калдырырга тырышкан. Ашбужилылар бу урынның 1 ел элек ташландык хәлдә булуын искәрттеләр. Урын безнең бу путчын бер ташландык, бер путчын дип әйтсәк тә була, бер иске утырадыр, бер иске абзар утырадыр. Менә шушы исәптән инде Аллаһның рәхмәте булсын. Безнең Фәнис кардәш, ягъни хәзрәт дименә моны булай эшләргә кирәк, давай шишмәләрне китерергә кирәк дип, үзе тырышып, менә шулай итеп башлап йөрүче. Шишмә хәзер чыннан да сокланырлык. Бар җирдә чәчәкләр. Утырып ял итәргә эскәмияләр дә куелган. Гаилә туганнар белән җыелып, аралашып, тәмле салкын су эчәргә яхшы урын. Бик шулкадәр салкын чишмә, шулкадәр тәмле, менә эшкә тамакларны куырып ала торган. Андый чишмәләр хәзер бик юкта бит инде теге килә суны бетәмә шунда, бу шундый тәме дә икенче, дөрестән дә әллә тәмләр килми, чиста саф чишмә авыл суы бу. Әниләр чишмәсе Фәнис Хамәддиновның әнисе Флюра ханым исеме белән аталды. Тантаналы ачылыштан соң мәчеттә Коръән укылды. Миләүшә Хаҗиева, Марат Сабирҗанов. Татарстан яңалыклары өчен Кукмара районыннан.
Шушы минутларда Бердәм Россия автобус марафоны Нурлатка таба хәрәкәт итә. Бүген кич республиканың иң көньяк ноктасында алдагы 5 елга бурычлар турында фикер алышу уза. Марафон күрше Ширмешән районыннан килә. Анда Дәүләт Советы депутатлыгына кандидатлар белән очрашу узды. Алар арасында гамәлдәге парламентарийлар Камил Нугаев һәм Шамил Яһудин, шулай ук Бөтендөнья Татар конгрессы башкарма комитеты башлыгы Данис Шакиров. Депутат мандатына дәгъвачылар үзләренең сайлау алды программасы турында сөйләде һәм район халкына ничек ярдәм итә алулары турындагы фикерләре белән уртаклашты. Сүз шулай ук Россия президенты Владимир Путин башлап җибәргән милли проектларны дәвам итү турында да барды. Bizim бүгенге көндә ил сагында егетләребез илне саклый. Һәм инде әлбәттә алар барысы да җиңү белән һичшиксез кайтачаклар. Мин шуны әйтер идем, бу эшкә барлык татар дөньясы бергә кушылып, бердәмлекне саклап кушылды һәм гуманитар ярдәм җибәрүдә, һәрдаим аларга ярдәм кулын сузуда. Менә бу очракта без инде әлбәттә барыбыз да бүгенге көндә илебезнең башлыгы президенты тирәсендә берләшеп, үзебезнең бердәмлекне сакларга тиешбез. Татмедианың Кәйеф лабораториясендә икенче Бөтендөнья милли блогерлар җыены узды. Журналист белән блогерның аермасы бармы? Кайсысының аудиториясе күбрәк? Әлеге һәм башка сорауларның җавабын блогерлар форумында катнашкан хәбәрчебез Мөршидә Җихан эзләде. Бөтендөнья күләмендә үткәрелгәч, катнашучылар саны күбрәк булырга тиеш кебек. Әмма күрәсең, максат санда түгел, сыйфатта. Төп максат танышу, берләшү, аралашу, уртак планнар кору һәм бергә үсеш. Шунысын да искәртеп үтик, Дневник Татарина, Илнар Идрисов, Лесная блогларын кемнәр алып баручыларны Татмедиа гамәви чараларында эшләүче журналистлар белә. Ләкин барысын да белеп бетерү мөмкин түгел. Блогерлар арасында да күренекле дип саналган журналистларны танымаучылар бар. Оештыручылар фикеренчә, әлеге җыен очраштыру, таныштыру җәһәтеннән дә файдалы булып чыга. Өстәвенә, Татмедиада журналист булып эшләгән кешегә блогерлык алымнарын куллану, блогер булу бурычын куйдык дип белдерде Татмедиа акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Шамил Садыйков. Татмедиада без бурыч куябыз, Блогерлыктан журналистикага килүчеләр күп түгел, әмма журналист булып эшләгәннән соң социаль челтәрләргә килүчеләр шактый. Чулпан Нәбиуллина Гарипова блогерлыкка күчүен менә ничек аңлатты. Үземнең каналымда сөйлим эко әйберләр турында, чөнки мин аларны үзем кулланам. Минем үземнең бала белән, сәламәтлек белән проблемалар булгач, курслар битердем, Мәскәүдә дә укыдым, Казанда да укыдым. Хәзер дә үземнең белемемне күтәреп торам һәм инде менә бу юнәлештә кешегә нәрсә файдалы, нәрсә миңа файда иткән кашандыр, мин шуларны язам. Аралашу барышында алып баручы Ләйсән Фәтки аудиториягә блогер белән журналист арасына тигезлек билгесе куеп буламы дип мөрәҗәгать иткән иде. Рәфилә Шәмсетдинова фикеренчә юк. Рәфилә дә журналист эшеннән киткәч үз блогын булдырган. Язылучылары 76 мең. Блогерларны кимсетүем түгел, ләкин журналист эше чыннан да җитдирәк. Тәҗрибәле журналист Рүзилә Мөхәммәтова да үзенә генә хас чагыштырулар аша журналист белән блогерның бер баскычта түгеллеген раслады. Ләкин социаль челтәрләрнең аудиторияләре күбрәк булуын танып, сәбәбен дә аңлатты. Аудитория әзрәк журналистның бәлки үзебезнең борын күтәрүебездән дә киләдер, анысын да аңлыйм. Блогерлыкка этәрүче тагын бер амплуа ул туй алып баручысы булу, ягъни тамадалык. Һәр хәлдә Рафис Атаказ үз мисалында дәлилли. Чөнки мин блог башлаганчы 10 ел артык тамада булып йөргәч, шул блогер эше бит инде ул. Үз брендын булдырган дизайнер Альбина Фазлыеваның социаль челтәрләрдәге гомуми аудиториясе 100 меңнән артып киткән. Хәтлек зур күләмдә аудитория җыю гомумән ниятемдә дә юк. Үзеннән үзе кеше тартылып килдеме, тыңлыйсылары килеп, мин гомумән блогны башлаганда менә шушы татар хатын-кызы образын күрсәтәсем килде. Нинди булырга тиеш ул, балаларына нинди тәрбия бирергә тиеш. Мин бит инде үзем төп йортта яшим, кайнана-кайната белән менә шушы төп йортны да күрсәтәсем килә. Хәзерге көндә әлбәттә бу бик сирәк, шулай бергә яшәү, ләкин бу бик матур күренеш һәм менә шушыны матур итеп минем инде аудиторияма күрсәтәсем килә. Альбина милли традицияләр үрнәген үз ватанында яшәп тәкъдим итсә, Миләүшә Вайсбах милли мөхитне Алмания аша җиткерә. Читтә яшәүем блогымны нәкъ шул татар телендә алып барырга миңа этәргеч булды.
Пандемия вакытында ныклап уйладым да, татар телендә үземнең блогымны башлап җибәрдем. Бу 4 ел элек шамасыдыр инде. Һәм татар телендә, менә анда безнең гел немец телендә гемисләр, минем балаларым татарча беләләр. Алар белән мин сөйләшәм. Ирем дә әзрәк аңлый башлады. Әмма дә ләкин авыз тутырып татарча сөйләшә татарлар гына. Түгәрәк өстәл рәвешендә барган очрашуга гомумән милли блогерлар җыенына махсус социаль челтәрләрдәге сәхифәләрен татар телендә алып баручы блогерлар гына чакырылган. Блогерлар җыены Кәрим Тинчурин театрына мәдәни экскурсия белән тәмамланды. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Ул бүген телефон аркылы шалтыратып алдау очракларын кисәтүгә багышлана. Җинаять корбаны булу куркынычы кемнәргә яный? Хезмәттәшем Ания Гыйбадуллинаның әңгәмәдәше, авиатөзелеш районы прокурорының өлкән ярдәмчесе, юстицияның кече киңәшчесе Илшат Баһауиев. Илшат Анасович, исәнмесез? Исәнмез, хәерле көннәр. Менә минем кулымдагы кечкенә генә телефон, аның мөмкинлекләре чиксез диярлек. Шул ук вакытта җинаятьчеләр әлеге мөмкинлекләрдән тулысынча файдалана. Шушы телефон безгә нинди куркынычлар белән яный ул? Мошенниклар, җинаятьчеләр ничек куллана алалар телефонны? Телефон аркылы безнең җинаятләр соңгы вакытта кызганычка каршы күп совершаться ителә. Ол телефон аркылы мошенниклар шалтыраталар күп очракта. Кешеләргә, халкыбызга телефоннан шалтыратып, счет номерларын сорыйлар, карта номерларын сорыйлар, килгән СМС номерларын сорап, счеттагы булган акчаларны мошенниклар кулга төшерергә тырышалар. Шул ук вакытта банк хезмәткәрләре бик сирәк очракта гына үзләре шалтырата бит безгә, әйеме? Банк хезмәткәрләре. Алар инде кредит предлагать итеп шалтырата, әйеме? Мошенниклар инде алар уже счет номерларын сорый башлый, карта номерларын сорый башлыйлар. Илшат Анасович, мин дөрес аңладыммы? Хәзерге вакытта иң популяр алдау усулы менә шушы, әйеме? Шушы счетларыгыздан акча урларга җыйналар дигән куркыныч белән шалтыраталар безгә. Кешене куркытып, менә сезнең счетыгыздан акчаларны урларга телиләр, мошенниклар дип, үзләре инде алар банкның куркынычсызлык бүлеге хезмәткәрләр дип үзләрен тәкъдим итәләр, представляция итәләр. Булар инде мошенниклар, менә шундый шалтыратулар булгач, иң хәерлесе сөйләшмәскә, элемтәне эзәргә, сөйләшмәскә. Булар 100% мошенниклар. Мошенниклар тагын нинди оешма хезмәткәрләре булып шалтыраталар? Алар әйткәнемчә банк хезмәткәрләре һәм әйтергә мөмкиннәр без эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре дип, соцзащита хезмәткәрләре дип, ансыда булырга мөмкин. Но алар инде акча турында сразу сүз башлыйлар, карта турында акча дип әйтәләр. Шуңа күрә уяу булырга кирәк, теләсә кем белән сөйләшергә ярамый. Бу очракта нишләргә кирәк? Менә шалтыраттылар ди. Куркып калмаска, сөйләшмәскә икәнне беләбез бит инде, әйеме? Ләкин туганнарың турында сүз барганда югалып калырга мөмкинсең. Иң беренче нишләргә кирәк? Иң беренче куркып калмаска, тыныч булырга, уяу булырга. Шундый шалтырату булгач, башка уй килергә тиеш. Мин әле үзем шалтыратып алыйм әле дип, туганың турында сүз башланса инде, элемтәне изеп, туганыңа үзеңә шалтыратырга кирәк. Һәм шул вакытта монда инде белеп була, булар мошенникме, или мошенник түгелме, туганыңның хәлен беләсең инде. Үзең шалтыратасың да туганыңа. Иң мөһиме беренче чиратта куркып калмаска, тыныч булырга, сабыр булырга, аек акыл белән эш итәргә. Әгәр дә инде кеше югалып кала икән, берәр кеше белән киңәшләшеп алырга кирәк монда ишракта. Менә миңа шулай дип шалтыраталар, мине куркыталар. Менә нәрсә эшлим икән дип берәр акыллырак белә торган кеше белән, якын кешең белән киңәшләшеп алырга кирәк. Әгәр дә инде үзеңнең башыңа шундый начар уйлар килә башласа, әгәр дә куркып калсаң дип әйтәм, әйеме?
Югалып калу бит инде ул күбрәк өлкән кешеләргә хас сыйфат шикелле, ләкин беләм мин, шундый өлкән булмаган кешеләрдә, яшьләрдә алданалар икән. Мондай очракларда шактый күп. Монда инде югары белеме булган кешеләр, шундый зур урыннарда эшләүче кешеләрдә мошенниклар корбаны булалар. Нинди суммалар турында сүз бара? Суммалар шактый күп. Менә безнең республика күләмендә генә алсак та, көнгә халкыбыздан 18 миллион чамасы акча урланыла, шундый зыян килә 18 миллион суммасына. Бу кемнеңдер бит инде бу хәләл эшләп тапкан акчасы, әйеме? Бу хәләл акчалар, тир түгеп эшләп алган акчаларны берничектә мошенниклар кулына бирергә ярамый. Шуңа күрә шалтыратулар була икән, аңламыйсыз, белмисез, куркыталар, куркып каласы икән, сөйләшмәскә иң хәерлесе шул. Җинаятләр бик күп. Бу бер яктан бик уңайлы, бик җайлы информацияны да тиз алып була. Шул ук вакытта бик күп мошенниклар халыкка шалтыратып кына тора. Таныш түгел номерны алмаскамы? Алмаска дип әйтмим, алырга була, алырга кирәктер дә. Менә бит инде монда сразу аңлашыла. Кем инде сразу акча турында сөйли башлый, кем инде карта номерлары, кирәкле кеше бит инде ул бүтән вопрос буенча шалтырата. Ул кирәкле кеше булырга мөмкин. Шуңа күрә монда инде башка уй килергә тиеш. Акча, карта номеры, счет номеры дигән сүзләр инде алар мошенниклар булып чыга. Җинаятьчеләр алар белән аралашмаска. Аралашмаска, элемтән эзәргә, берничек аралашмаска, акчаларны сакларга кирәк. Шуңа күрә мошенниклар корбаны булмаска кирәк. Илшат Анасович, сезгә бик зур рәхмәт файдалы киңәшләрегез өчен. Алданмаска. Киләчәктә дә имин тормышлар белән яшәргә язсын безгә. Амин, рәхмәт. Чыгарылышыбызны күркәм эшләр эзеннән сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Гадәттә, кешеләр нинди дә булса бер өлкәдә ирешкән уңышлары белән сокландыра. Ләкин Розалия ханым Насыйбуллинаның үзләштергән һөнәрләре, кызыксынып башкарган шөгыльләре бихисап. Ләкин иң зур бәхете һәм казанышы моннан 50 ел элек Камил абый белән бергә корган тату гаиләсе. Алдагы минутларда тормыш мәгънәсе һәм бәхетле гомер итү серләре турында уйланыйк әле. Туған ауыл кебек якын, торган җирдә кадерле. Мәнсә дигәне бу авылны, яратам шул кадерле. Арча районының Мәмсә авылы турындагы әлеге җырның авторы Розалия Насыйбуллина. Үзешчән язучы, шагыйрь дип кенә әйтеп булмый. Кул эшләрен, күп санлы китаплар, грамотларын күрүгә аңлашыла. Күп кырлы шәхес дип нәкъ менә Розалия апа кебекләрне атыйлардар. Мин үземдә шундый теге сәләт талант барлыгын сиздем инде. Миндә, димәк, нәрсәдер бар бу өлкәдә дә. Шуңа күрә инде үземнең биографиям, автобиографиям турында, үземнең тормышым, хезмәт юлым турында, үземнең туганнарым турында китап чыгарасым килде минем. Бик тә бала чагымнан башлап инде. Менә бу гомер тәгәрмәчләре дигән китап 2017 елда чыгардым. Мин бу китапны иң беренче китабым минем. Бик калын булып чыкты инде ул. Розалия апа җырга моңга да битараф түгел. Әзрәк кенә булса да үзе дә уйнап ала икән. 13 ел Өммегелсем дигән фольклор ансамблен җитәкләүе дә очраклы түгел. Гаилә бездә музыкаль гаилә, әти гармунда, тальянда бик матур уйный иде. Абыйларым икесе дә уйнадылар инде. Энекәшем уйнады. Аларга кызык, мин дә уйнарга өйрәндем менә. Башта тальянда уйнарга өйрәндем, аннан хромкада уйнарга өйрәндем. Һәм шушы таш кичүгә күчеп килгәч, баянга өйрәндем инде. Балаларны музыкадан баян белән җырлаттым инде, менә шушында укыттым инде. 50 ел бергә гомер иткән Камил абый тормыш иптәшенә әле дә сыкланып карый кебек тоела. Аның эшләмәмеше юк, турысын гына әйткәндә. Нәрсәгә тотынса да булдырам дип тотына ул. Безнең шикелле булырмы икән бу, булмасмы икән дигән фикер юк анда. Тотына икән булырга тиеш, бүтән артка чигенү юк.
Һөнәрләре күп булса да, гомерлек эше укытучылык Розалия апаның. Ул күп буынлы мөгаллимнәр династиясе вәкиле. Мөхәммәд Рәхим бабай менә иң беренче педагогия башлангыч шушы бабайдан башлана минем. Ул мәдрәсәдә, иске йортта мәдрәсәдә шәкертләргә белем биргән кеше. Укытучылык һөнәре булды миндә бала чактан ук. Урамдагы бөтен вак балаларны җыйнап, әнидән төшкән иске таблицаларны капкага ябыштырып, алар буенча аларны сөйләтеп, аларга сораулар биреп, кичкенәдән менә акбур белән капкаларга яздырып, шулай итеп укытучы һөнәрен мин шуннан үзләштереп бардым инде. Үзе укыткан таш кичү мәктәбе коридорлары буйлап атлаганда, Розалия апа һәрбер хезмәт көнен хәтерли кебек тоелды. Бу минем туган йортым. Чөнки бу мәктәпне 1986 елда мин үз кулларым белән ачып кирдем. Биредә ул 20 ел хезмәт куя, шуның 12 елын мәктәп директоры булып эшли. Розалия апа бик киң кырлы шәхес. Аның инде электә, хәзердә ул бик иҗади, ул үзе җырлый да, үзе баянда да уйный, кул эшләренә дә бик оста. Чынлап укытучы bütün яктан да булган булырга, bütün һөнәрләргә дә яхшы булырга тиештер. Һәм Розалия апа ул чын укытучы һәм ул менә үзенең бүгенге көндә дә ул үзенең хезмәттәшләренә дә, безнең хәзерге вакытта яшь буын укытучыларга да шундый киңәшләрен белән һәр вакыт ярдәм итеп тора. Розалия апа югары категорияле җитәкче, РСФСРның халык мәгарифе отличнигы, күп санлы медальләр, мактау билгеләре, рәхмәт хатлары иясе. Ләкин нинди генә дәрәҗәле җитәкче булмасын, гаилә аның өчен бик кадерле була. Мин буларның өенә мендем. Камил ул вакытта Владивостокта битеме? Владивостокта анда. Хәрби хезмәттә, офицер булып хезмәт итте ул анда. Бик әйбәтләп сөйләштек әнисе белән, шушындай тәмле кабартмалар пешергән иде инде, чәйләр эчтек инде, шул вакытта балалары турында сөйләштек. Һәм мин чыгып киткәндә генә әни минем әле армиядә менә шушындай улым да бар дип күрсәтте. Бик матур инде, хәрби формадан инде, бик шибәр инде. Шуны мин карап тордым да инде, ул бик шибәр икән, улыгыз исән-сау әйләнеп кайтсын дип шулай чыгып киттем. Мин шушы йортка килен булып, шушыларга килеп төшәрмен дип уйламадым да. Беренче тапкыр мин аны 72 елда күрдем. Аңлаша белмәйдем, шул армиядә кайтканнан соң. Шуннан инде бер спектакль караганнан соң Ташкентдән инде спектакль икән хәтерламыйм инде. Шуннан инде танышып китеп, шуннан аралашып яши башладык инде. Берәүнең дә тормышы әкияттәге кебек авырлыкларсыз, җайлы гына бармый. Шуңа да карамастан, янәшәңдә сөенечләрне дә, көенечләрне дә уртаклашыр кешең булу зур бәхет. Әгәр син бер-береңне хөрмәт итмисең, икән сабыр итмисең икән, гаилә шәлпәрәмә килергә генә тора, якларга кирәк. Үзеңне, гаиләңне саклау өчен бик нык сабыр булырга кирәк беренчедән. Аннан соң ихтирам, хөрмәт дигән әйбер булырга тиеш инде. Өйдәгеләргә, гаилә членнарына, иренгә карата, мәсәлән, мин иремне бик нык хөрмәт итәм. Ихтирам итәм, бик нык хөрмәт итәм, бик нык тәрбиялим, карыйм, потому что ул миңа бер гомеремдә бер моны авыр сүз әйткәне булмады. Кой арада үтте гомеркәйләр. Агым су да алай тиз акмый. Игере чаба яшьлек гомер юлларыннан, тик кирегә генә ул кайтмый. Иңне иңгә куеп, бу тормышта ярты гасыр гомер иткәнбез. Дөнья мәшәкате белән бергә алтын туйга килеп җиткәнбез. Ходай безгә озын гомер белән саулык бирсен, тормыш итәргә, насыйп булсын безгә шулай парлап, бриллиант туйыбызга җитәргә. Кайда җимешләре белән эч, кабыртмасын ашап кара. Ания Габадуллина, Александр Решоткин, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме сау булашабыз. Исән, имин булыгыз. Сывлыша чургунне зазенеть, щаварат вал пучати хембе, а зылюжиш чуна естереть, ебедеть педемегу щульбе. Поха херам сазыль денеть, шангорчмарим юрладыр дембе, пит хитре он сасы янрать,
Саламлат пульсана жундана. Чише биш хитре юрребе, ужат кымыла, итлезем. Хевел де сават кулыбе, телейле болзайме заджам. Анне галаны манышмаст. Иртсен де шулзем питнумай. Сонары чунра бурынать. Шумра вылма шукшке дегех.